тавыш, менә тасмага, аудио тасмага яздырылган кебек, шундый саллы гына, бер төрле генә яхшы гына язылган булырга тиеш түгел. Чөнки кеше бит интерлей җырлый, аның эмоцияләре, аның хәрәкәт итүләре, алар барысы да тавышка чыга. Инструменталь уен коралларына башкарыла дидек. Һәм хәтта техник яктан мондый концертны җырчы башкара алмый плюска. Чөнки музыкантлар тире уйнап, кайчандыр кайдадыр яздырылган тавышны икесен бергә кушу бик кыен. Радиода популяр җырлар алар гел яңгырый, һәм кеше тиреме, теләмиме, ул инде шушы яңгырашка ияләнә. Шушы тавышның шулай чыгуына, тавышның шушы сыйфатына, һәм әгәр дә концерт вакытында, концерттан, сәхнәдән нәкъ радиода яңгыраган җыр ишетелә, бу очракта уйланып карарга мөмкин. Җырлаганда да, сөйләгәндә дә кан тамырлары бүртә, син эмоциональ һәм синең чылап та терелей сөйләвең, терелей җырлавың күренеп тора. Фонограммага җырлаганнар күбрәк ишарә хәрәкәтләр ясыйлар. Плюска җырлаганда ул үзенең тәнен кая куярга белми, аның тавышы бит инде аерым бара. Ул күбрәк хәрәкәт, авыз икеледә тизрәк ачылырга мөмкин, анысы инде беренчеләп тапкыр җырлаганнарда. Микрофон тегеннән да китәргә мөмкин, әйме? Кайчагында хисләремнән йөрисең көлеп. Шулай җиткәндер. Игътибар итегез, Фелис тирләп чыкты. Терелей җырлый, чөнки әйе. Тавышка җырлауның билгеләрен санаган идек, Фелис килгәнче аптырап калма, әйе. Менә тагын бер билгесе. Тере тавыш, әгәр дә җыр эстрадасын югарыга эти икән, фонограмма киресенчә түбәнлеккә төшерә менә шул гына. Татар информ 1990 елдан бирле татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү.